Башкортостан полилингваль белем бирү лидеры. Был хакта Рәсәй мәгариф министры Сергей Кравцов белдерде. Башкортостан укытучыларының ниндәй тәҗрибәләре уңышлы һанала? Ошо хакта һөйләшәбез бүген. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы икенче республика полилингваль күп профильле Смарт гимназия директоры Наил Әминев. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Наил Радикович, шулай итеп, һеҙҙең гимназия тәүгеләрҙән булып Башкортостанда полилингваль юнәлештә эшләй башлагайны. Беренче класска килгән ул вакытта укучылар инде ничәнче класста укый хәзер? Без 2019 елдан алып эшләйбез. Безнең гимназияга беренче класска килгән балалар әлеге көндә 7нче класста укыйлар. Унда без Яркий микрорайоннан 150 бала беренче класска кабул иттек һәм олардың арасында лингвистик класстар булды. Чөнки концепцияны мәктәптә асылган елнан без шул концепция уйлап эшләй башладык һәм әүдем генә эшләп киләләр. Әле бына ошо 7 ел эсендә балалар нинди уңыштары менән һөендерә, сынлап та полилингваль белем бирүгә өлгәшә алдыкмы? Әлбәттә, чөнки менә шул безгә беренче класска килгән балалар, уларга без инглиз телен бирдек, әлбәттә туган тел, ул башкорт теле, рус теле һәм немец телен бирдек. Ул балалар әлеге көндә нык әүдем олимпиадага әзерләнәләр һәм Всероссийская олимпиада школьников әйтәгәндә ул безнең төп олимпиада Рәсәйдә, безнең немец теле буенча команда ошо ел 6 бала регион кимәлендә призер. Улар 7нче класста укалар да, улар олимпиаданы 9нчы, 10нчы, 11нче класслар өчен эшләп, ошо матур бәйгелә еңеп призер булдылар. Афарин бөтәһе алда әле ул укучылардан шулай бит, төп олимпиада хәрәкәте 7нче, 9нчы классларда. 9нчы, 10нчы, 11нче классларда һәм бында Башкортстан сборныена инәләр дип нык ышанабыз һәм Башкортстанды ошо Рәсәй кимәлендә безнең балалар катнашып, данын яклар дип ышанабыз. Гомумән алганда бына шундай уңыштарга өлгәшү ул бит күп осракта кадрдардан тора, укытучылардан тора, бына инде 7 ел эсендә тулыгынса педагогик коллектив мөгаен туплангандыр. Әлбәттә, бездә полилингваль концепция буенча, полилингваль буенча урынбасарда булырга тиеш дип расланды һәм 2022 елдан бездә урынбасар бар. Ул шул полилингваль белем буенча әүдем эшләй. Һәм без беренче класстан алып лингвистик класстар асабыз. Хәзер ул лингвистик класстар 10нчы класска килеп йеттеләр. Ул класстарда билингваль рәвештә фәннәр алып барыла. Рус, башкорт телләрендә, рус, инглиз телләрендә, рус, немец телләрендә, бездә география дәресе, биология дәресе, хезмәт дәресе, җәмгыятьтә өйрәнү дәресе һәм музыка менән изо дәресләре шул билингваль рәвештә барыла һәм 2нче ел рәттән улар төп расписаниягә индерелгән һәм лингвистик класстар ошо 2 үз телдә безнең мәктәптә белем алалар. Гомумән алганда, Наил Радикович, бөтен Рәсәй өчен ниндидер бына ошо полилингваль белем бирү системаһының концепцияһы бармы ул? Чөнки башлангыч вакытта мәктәптәрдә эш башланган вакытта гына әле Башкортстан укытучылары Осетиягә барып өйрәнеп кайткан тәҗрибәне бына унда нисек, Башкортостанда нисек, күрше Татарстанда ла шулай ук полилингваль мәктәптәр бар. Дөйем бер концепция бармы? Рәсәй кимәлендә дөйем концепция юк. Мана без Төньяк Осетияда булдык 2019 елда һәм 3 ел рәттән Алан гимназиясына барып кайтып торабыз. Балалар баксаларын карайбыз, Алан гимназиясын карайбыз. Уларда төп бурыс, ул бер милләт балаларын йөргәлә һәм уларга төп үзләренең туган телен бирергә. Осетияның гимназиясында 99% ул осетин балалары, улар беренче класска балалар йган сарала төп шарт ул осетин телен белү. Татарстанда карасак, уларда төп баһым үз туган теленә бирәләр. Бездә моны Сергей Кравцов әйтте бит инде, безнең концепция ул бөтә Рәсәй кимәленә танылган, чөнки Ради Фаритович карарыннан бездә Башкортстанда ниндәй милләт яшәй, бер урында төпләнгән, шуларга туган телен өйрәнергә бөтә шартлар да булдырган. Бездә Башкортстанда башкорт полилингваль гимназиялары бар, мына Хайбулла, Баймак районнарында бит инде, Аскарда асылды. Бездә
Нефтекама қаласында төп туған тіл татар полилингваль гимназиясы, Мари полилингваль гимназиясы асылды Мишке районында, һәм ошо юлдан алып Тәтешле районында Удмурт полилингваль гимназия эшләп килде, һәм алдагы елдарда Бишбиләк районында Суваш полилингваль гимназия асыла. Шуңа күрә һәрбер милләт өчен бездә полилингваль гимназия асылды. Безнең гимназияларга без кирәк мына Өфөлә 2 полилингваль гимназия эшләп килә. Бездә бөтен милләт балаларына хас булган полилингваль гимназия. Безнең гимназияны гына алганда 2200 бала укый, һәм 22 милләт бала бездә укый. Без һәр беренә туган телен бирәбез, һәм башкорт дәүләт теле буларак улар безнең гимназиядә укып киләләр. Һәм бына ошо һеҙҙең тәжрибәне өйрәнергә күптән түгел Алтай Республикаһынан педагогтар килгәйне. Ниндәй тәжрибәләрҙе күрһәттегеҙ коллегаларығыҙға? Мана 3 май без Алтай Республикаһынан делегация кабул иттек. 9 кеше килде, директордар, урынбасардар, Алтай теле укытыусыһы безгә килде. Без уларда беренчедән инде безнең баш каланың 2 полилингваль гимназияларын күрәттек, үзебезнең концепцияны таныштырдык. Рами Гарипов исемендәге беренче башкорт гимназиясында улар булдылар. Һәм 2 көн буе без сәяхәткә чыгып киттек. Беренчедән инде Баймак районына бардык. Баймак районында полилингваль гимназия каранык, Аюкай балалар баксасын каранык, музейда булдык. Һәм икенче көн без Сибайда 3нче полилингваль гимназияда булдык. Рамазан Өмитбаев исемендәге башкорт лицейында булдык һәм Курай балалар баксасында. Монда инде без Алтайдарда без үзебез булганда, улар безгә Алтай мәктәпләрен күрәттеләр, авыл мәктәпләрен күрәттеләр, һәм без дә кайда бездә 97-98% башкортлар яшәй. Шул модель полилингваль гимназияларда һәм балалар баксасын улар бездә каранылар. Нык шатланып, куанып кайтып киттеләр, һәм ошо безнең коллегалар Башкортстанда нисек эшләй, бездә шулай булдырабыз дип өметтә без уларда таттык инде. Уларда бармы полилингваль мәктәп? Алтайда полилингваль мәктәптәр юк. 2025 елда октябрь айында Башкортстан республика составында делегацияда Алтайга барып кайттык. Уларда бер генә кала, ул баш кала Горно-Алтайск. Онда Василий Константинович Плакаса исемендәге гимназия бар. Ул милли кадрдар әзерләү мәктәбе, һәм без онда авыл мәктәпләре уйлап йөрөнөк. Онда шул бер урында гайда компактны Алтайдар яшәй, шул авылларда булып, нисек улар Алтай телен өйрәнә, нисек улар үзләренең тарихын, мәдәниятен өйрәнеп аклайдар, шул авылларда без булып кайттык инде. Шуга уларда да без Баймак Сибай яктарына бардык. Әгәр дә тәҗрибә өйрәнергә килгәндәр икән Башкортстанга, димәк, уларның ниндидер теләге бар киләсәктә, бәлки ошо юнәлештә мәктәп асу буенча маңгаенда. Әлбәттә, улар мана Шаймуратов классларына хайран булып киттеләр бит инде. Улар мана Өфөлә булдылар, Сибайда, Баймакта булдылар, Теместә булдылар. Һәрбер кала уһынмы, авыл ире уһынмы, улар Шаймуратов классларында күреп, һез галай патриотик юнәлештә нык шәп әүдем эшләйһегез дип әйтәндә. Шуга улар да ошо идеяны кайтып киттеләр, чөнки һәрбер халыкта үзенә хас булган герой бар бит инде, батыры бар бит инде. Ошолай без дә класстар булдырып, патриотик яктан балаларыбызны укытып, тәрбия биреп эшләргә дип кайтып киттеләр инде. Көтөрбез, без елына бер тапкыр барырга дип һөйләштек, без Алтайдарга, Алтайдар безгә дип, һәм безнең ниндәй тәҗрибә алдылар, без дә шул барып карарбыз. Кулландылар микән, юк микән? Чөнки без Алтайда булганда бер Ело дигән авылда булдык. Ело бездә башкортса Йола бит инде, онда тик Алтайдар гына яшәй. Шул мәктәпкә мин килгәндә бер 2 этажлы мәктәп бит инде, онда һәрбер ишек алдында, мәктәп алдында стеналарда мана Алтай философия, Алтай эпосы, Алтай әкиятләреннән уларда язмалар бар. Без директор Шун Алексеевич каршы алганда, ул шул Алтай философиямен безне мәктәп буйлап йөритте. Мин кайттым да иң беренчесеннән Урал Батырдан өдүктәр алып, башкорт теле укытучыларыннан безне кабинеттар буйлап шул Урал Батыр эпосынан ятмаларда эшләй башладык. Һәм Алтайдарда мәктәп алдында айыл бар. Уларның борынгы теге
өйдәре битендә айыл мәктәп алдына бар һәм авылдарға сыккас, шул традиция һаман да уларда нык көчле юла буенча һәрбер урамда айыл тора. Без кайтып уйланык та коллегалармен бер 2 ай эсендә коллегалар грант язып, Башкортстан республика грантына биреп, без менә безгә 6 айдар килгәндә, без улар белән шул безнең мәктәп эсендә зур матур тирмә астык. Һәм ошо тирмәлә 1 сентябрьдән башлап укытучылар башкорт теле дәресләрен шунда алып барасак. Демәк, бына ошондай тәҗрибәләр белән алмашу була үзебезнең коллегалар белән төрле төбәктәрдән. Без 6 айдан алдык, хәзер без карарбыз. Бездән нимә 6 айдан алып кайтып үзләрендә эшләй башланалар микән, юк микән дип без күзәтәбез. Бындай тәҗрибә ортаклашулар артабында тимәк дәвам итәсәк. Әлбәттә. Зур рәхмәт сезгә әңгәмәгезгә, эшегездә уңышлар теләйбез. Һез әйткән полилингваль класстар артабанда һезнең мәктәптең горурлыгы булсын, Башкортстандың данын төрле олимпиадаларда җиңүләрдә яклаһын дигән ышаныстабыз. Зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, студиябызның кунагы 2нче республика полилингваль күп профильле смарт гимназия директоры Наил Әминев булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.